Яңа урамда bir сатучы татар әйтә, ишеткәнем алар, мәсәлән, бу таҗик халкын Рәсәйгә кертмиләр ди. Мен әйтәм, мин беренчедән ишеттем, ул Төркия визасыз кертми. Алар базарда хатта сөйләгән, безне Америка ди, риза ди кертергә. Мен әйтәм, көтеп торалар Америкада сезне. Икенчедән, мен әйтәм, теге әңгәмәләшкән адәмгә, әйе, ул хак сүзләр кертмиләр аларны. Мин чөнки карадым интернетта, алар мен теге Сагарчин дигән бар, Оренбург өлкәсенең Казакстан белән чигендә. Мен аны беләм, исемен Сагарчин дигән. Шунда ди, инде әллә сәгатьне ничә кеше ни барсы, әллә 10 кеше ни барсы җибәрәләр ди, башка җибәрмиләр ди. Алар да җыйналып шунда торалар ди. Мен әйтәм, күрдегезме, менә безнең татар халкы. Аларга караганда бит андый авыр хәлдә яшәми. Шагышырып карасаң. Шунда карамастан аларда баллары күп, үршиләр, ә бездә аз. Әле мин вакытында аптырадым, менә шәһәрнең бер иске өлешендә Камыга буена сукырга бардым, кайтсам анда фатирларны төзеп яталар, эшләп яталар бер нәрсә малайлар. Берсе сөйләде миңа, мин ди 18 ел яшь тулгач ди, әти әнигә әйттем, эшләмәгез, мин сезне асырыйм дип. Ә безне әти мәрхүм әйтәдер, балачакта, пожалуй, бу асрар сине ди картайгач ди. Әйе, ун бала әни мәрхүм әйтәдер, тырым-тыракай таралып беттеләр, чөнки ирек бирмәде балаларына ди. Тыным биреп, көн күрсәтмәде ди балаларына ди. Икәү Одесса качты. Та кайда төрле якка, авылда да торды, авылның икенче читендә. Алар хатыны рөхсәт бирмәсә, бик еш килергә дә куркып торалар алар. Хатта бер әле бер баранда бер туганым утрабыз bir ашта шунда туган якта килеп тә чыкмыйсың ди, әйтми менә, махсус кил менә фәлән сәгатькә шәй ишегә. Юк, шунасын анда-санда шалтырата. Инде хатыннарына куркып торалар. Мен дә бер энем мәсәлән вакытында бүтән дин кешесенә өйләнгән, телефонна сөйләшә мәсәлән интернеттан. Хатны кирде дә итне алып керткән, каткан ите шак-шык суга. Мин моннан ишетеп торам, теге ачу килгән. Булай үзе усал кеше түгел, булай миңа йомшак, кунакчыл хатта. Мин анда кайсы вакытта бер айда ятадыр, бераз эшләп, берәрсә булса да эшләтәдер, йомшак кына рәвештә ул. Ул теге пычак белән шак-шык өстәлгә суккач, мен әйтәм, бу без татарча сөйләшкәнне, юк, бу татарчадан урысчага күчеп китте. Теге кергәч куркып. Шунда да барыбер хатыны риза түгел икән. Менә бу аңлады. Шулай була ул бездә. Хатта ата-анасын карамыйлар, ташлап китәләр. Безнең менә бер энем, мәсәлән, ул абыйлар әйтәм, нигә әти-әни янында калмадыгыз? Ул ди безгә чыгып кит, мин әти-әнин карыйм дип, ахырында үзе чыгып китте ди. Менә шундый хәл була. Мәсәлән, бик сирәк бездә кемдер карый. Әти-әни калган, ялгыз шунда. Мин алардан 7 чакрым, авылның бер читендә 3 бер туганым, 3 абыем тора гаилә белән. Шунда әти мәрхүм кайтканда әйтә, менә бала йортыннан уйлаган, бер баланы җәтимне алырга, авылдашлар көлерләр, үз баласы карамады, чит кала баланы дип, менә кеше нәрсә әйтер дип, шуна куркып торалар. Хатта күрдегезме менә. Шулай булды җәмәгать ул. Аларда берсе бар, менә мин мәсәлән фатирны Төркия ди тапшырып торам аларга, торсыннар дип. Алар берсе килеп эшли, икенчесе шунда тора ата-анасы янында. Берничә елдан соң икенчесе бара да шунда хатта барып тора, ата-анасы белән янында тора. Килнәре шунда. Менә монда хатта менә шул бер малае ата-анасы янында тора шунда. Менә күрдегезме ничек хөрмәт итәләр ата-анасын. Хатта мине ул теге чыгып киттеләр фатирдан. Алар алдылар 3 гаиләгә, алдылар 5-3 бүлмәле фатир, 60 нәрсәле 9 миллионга төшә диде. Хатта ай сайын ди ипотека 61 мең түләргә кирәк. Малай эшләп бери, бу гафу итегез, күтне кашып ята, көлешеп, нитеп эшләми атасы. Менә күрдегезме? Малайларны үстергән, эшләмәсә дә була, көлеп, күтне кашып ятса да була. Ә бездә бармы менә? Мин әле фатирны биргәндә шул Челябинск өлкәсеннән килгән бер татарлар нәрсә сөйләде.
мен дейінді үлкен яшқа келдім, хатыным пенсия көбірек болсын деп мені қуып шығарды, ішләтәді. Менә шулай бізде. Аларда баласы өсті, 18 балих болды, айда ішләтәләр. Бізде хатта 20, 30, 40 яшта атасын, анасының мойында отыра, ұялмышы. Менә шуны әйтәсең пилә, ул бездә әйтә башласаң, ник бездә татарда шундай юк дисәң, алар тотыналар. Син татар түгел, нигә татарны яманлыйсың, нигә хурлыйсың дип тотыналар. Ул минемчә, чем кумушек считать трудиться, не лучше на себе поворотиться дип, халкыбыз кайсы вакытта шулай бурылып караса, аларда менә кайсылар бар, көлгән булалар шулар. Әмәйтәм, алар хөрмәт итәләр. Аларны менә бездә бүтән милләткә караганда мен күрдем инде татарда. Егетләр, алар малайлар, кызлар, алар бераз хөрмәт итәләр инде өлкәнрәк кеше булса. Ну аларда Үзәк Азиядә бигрәк андый шундый менә хөрмәт аларда. Алар күбесе мен 100% димәк, күбесе тырышалар ипле сөйләшергә, хөрмәт итәргә кешегә. Бездә кызганычка каршы юк андый. Еш. Здравствуйте. О, привет. Еш, сейчас я закончу. Ну все, я, пожалуй, на этом закончу, а то тут дети подошли, надо поговорить. Всего доброго. Сау булыгыз, Яре.